kişinin Türk meselesi bu, onlar boyuna taraf olgan şolay bek. Hamda endi bizden şu жерлегибизде нинди программалар бар, ниндилер эшләп килә. Мин сезгә шуларны кыскача әйтеп китәсем килә. Иң беренче син генә игътибар итсәгез, бу программаларда катнашкан кешеләр һәм инде махсус үзләре төзегән кешеләрнең җирлекләр белән нәтиҗәләре вот буенча карап китсәгез иде. Яшел белән күрсәтелгәннәр инде аларның 100% үтәп барган кешеләр. Аннан соң сары булганнары уртача, инде кызыллары булары начар дигәнне күрсәтә. Бүген самый главный бу гаилә, бу ана яки балаларга мөмкин, яки инде ир белән хатын-кыз. Буларның яшьләре 35 туларга тиешле түгел булып тора. Һәм инде кайсы тармакта без бит инде элекке вакытта программага, ипотека программасына бастырайык фәкать бюджет системасында эшләгән кешеләрне. Ә хәзер инде рашы ГЖФ тарафыннан тәкъдим ителгән безнең молодая семья программасында анда кайда эшләү мәҗбүри түгел. Һәм инде без төрле тармакларда булган менә шундый 5 гаиләне, ул безнең кирип китте 20нче елдан гына. Без аны менә шушы 5 гаиләне бастырдык. Дети-сироты программасы эшләп килә инде безнең алдар елларны фатирлар алган булсалар, менә 20дә инде безнең каралган булса да 21нең башында 4 йорт тапшырылачак, Аллаһ бирсә эшләре биткәннән соң шулай инде АПК программасын без 19да тамамладык. Бу безнең 3 елда алган программалар. АПК ул бит инде безнең яшь ограничениесе белән бара иде. Молодые специалисты дейбек һәм молодые яшь гаиләләр һәм молодые специалистлар. Һәм инде шул АПКның тагын бер тармагы булып граждане программасы тора иде. Монда инде без 30-35тән үткән һәрбер кешене чиратка бастыра идек. И төп максат безнең инде шушы акчаны алганнан соң 6 ай эчендә кеше йортын төзеп тапшырырга тиешле иде. Менә шушы халыкка киң җәелдерелгән АПК программасы дибез бит инде. Шуңа без 19да нәтиҗә ясадык та 2020 елның 1 январеннан без кирип киттек уже яңа программа белән комплексное развитие сельских территорий. Күрсәгез, сез аны Кыргызстанда күренеп тора. Безнең ел башыннан ел дәвамында 11 гаиләгә ул бирелде. Монда инде безнең возраст ограничениесе юк. Аннан соң безнең бар инвалидларыбыз һәм ветеран боевых действий 2005-кә кадәр баскан бу кешеләрнең инде без ветераннарны 19да тамамладык. Ветераннарыбыз тамам. 2005-кә баскан кешеләр һәм инде бар инвалидлар. Безнең 20нче елда бу кешеләр бирдек аларны. 21дә инде безнең калган 10-ны алып бетерелә дип исәпләнә. Менә шул вакытта безнең бу программага басучыларыбыз бит бүгенге көндә безнең 2005-тән соң баскан 167 кешебез программада тора. Без аларны инде актуализациягә чакырабыз, авыл советлары белән киң эш алып барабыз. Афганнар, чеченнар, һәм инде жилье по найму, бу инде ГЖФ йортларында төзелгән алган квартиралар, при чакылып битергән специалистларыбыз өчен кулланылган. Менә без 2020дә 4 фатир бирдек. Алар инде ничек биреләсең, төзелгән булса да дигән соравыбыз булган икән, кемдер килә, кемдер китә, менә шуның урыны белән алмашынып килгәннәр 20нче елда дүртәү. Ничек кенә карасак та безнең иң киң җәелдерелгәне, безнең инде барыбер шушы АПК, КРСТ программасы һәм инде нинди генә программа килсә дә безнең төп һәр вакытта менә шу төп условие бирелә. Төп условие безнең, то есть временный прописка гына түгел, безгә инде сез чакырып китерәсез, хуҗалык җитәкчеләре Башкорттан булган икән, Удмурттан булган икән. Иң беренчесе аларның безгә килгәндә актаныш пропискасы, актаныш җирлеге пропискасы булуы шарт. Һәм аннан соң инде һәрберсенең дә 30% собственные средства или заемные средства алырга тиешле булып тора. То есть безнең материнский капитал булырга тиешле, ул кешенең төзелеше булырга тиешле, яки инде үзләренең счетларында акчалары. Бу шушы 30%ка килгәндә мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә хуҗалык җитәкчеләренә, чөнки инде килгән, мәсәлән, Дамирович ярдәме белән әле без менә шушы декабрь аенда гына чыннан да килгән рус гаиләсе Михайловлар Башкорттан күчереп килгәннәр, эшләп яталар, икесе дә ирдә хатында доярка булып эшлиләр. Менә аларга Дамирович тарафыннан акчаны салдылар, первоначальный, һәм инде бу кешеләр акчаны алдылар, чөнки күп булган сайын кеше саны, бу инде акчаның күләме дә сорала 30%, то есть менә почти 783 мең акча салынып торылды дип әйтергә кирәк. Һәм инде тагын төп шарты берсе, ансен безнең признание нуждающихся в улучшении жилищных условий. То есть һәрбер кеше нуждающийся булырга тиеш, бөтен булган пропискада булган кешеләрнең булган фатирлары, бу Росреестрдан безнең исәпләнүдә, менә шушы бөтен булган квадратурны суммировать итәбез, без кеше санына бүләбез. 18дән ким чыга икән, то есть безнең получается инде бу кеше нуждающийся булып тора. Иң проблема китереп чыгарган әйбер менә шушы нуждающийда безнең алынган обналичивание дип әйтергә кирәк материнского капитала һәм дә инде наследство калган йортлар. Шулай ук менә бер гаиләне примерга китерәләм, шушы катнашырга теләгән семьяның
hujasında da betire keleginde 2-3 yurt var. Birisi de yaşarga yaraksız tugul. No Rosreyestr'dan algan zaпрос по всей России alabız biz anı soңғы 5 yılga. Onda qarasaң инде ул мансабет ки мансаб непризнанный дип әйтелмәгән, обязательно суммировать итә квадрат метр килеп чыга. Буңгысы көндә инде безнең основной халык телендә АПК дип каралган әйткәнемчә менә шушы комплексный развитие сельских территорийның АПК программасы монда безнең АПК һәм соцсфера гына калды. 2020 елдан калган иная сфера исключация ителде һәм инде без ограничений возраста. То есть кеше безнең ничә яшькә кадәр булса да безгә мөрәҗәгать итәләр. Әйттем ана условияларын. Буңгысы көндә Минсельхоз тарафыннан тапшырып безгә бирелә торган сумма 1 квадрат метрга 29 мең. Примерга гына әйтәсем килә инде. Мәсәлән, гаилә бер кешедән тора икән, аңа 33 квадрат метр каралган. То есть моның дәүләт 70-ын финансировать итә, 58 РФ өлеше, 42 РТ өлеше һәм 1 семестр бюджет булып тора. Безнең инде 670 мең безвозмездный акчала булып тора бу кеше. Бу инде молодой специалист булырга тиешле була. Мәсәлән, семьяда 42 кеше икән, 42 квадрат метр каралган. Әйтәки шул безвозмездный 853 мең акчала булырга тиешле булып тора. Так далее безнең арта бара. Мәсәлән, семьяда инде 3 кеше икән, 18-не плюс алып барабыз, 54 миллион 96 безвозмездный акчалар турында сүз бара бу. Һәм инде әйткәнемчә, бу кеше шушы акчаны алганнан соң патрульда булмады да бу безнең шушы җирлектә, шушы хуҗалыкта 5 ел эшләргә һәм яшәргә тиешле булып тора. 20-нең январеннан үзгәреш инде безнең, сез беләсез, кемнәр белән хуҗалыклар сталкиваться итте, кемнәргә акчалар бирелде. Безнең элеккеге вакыттагы кебек кешенең кулына акча тоттырылмый. Буңгысы көндә блокированный счетка акча кайта һәм инде безгә ул кешеләр сметалар, КС2, КС3лар китергәннән соң бөтен әйберне без тикшерергә Казанга җибәрәбез. Әгәр дә инде Казан проверкасын үткәннән соң мин исполком тарафыннан заявка ясыйм һәм инде бу акчалар турыдан-туры подрядчикка күчерелә яки инде материаллар алыла торган магазинга. Ансын беләсез, һәм инде шуны да искәртеп әйтсәгез, үзебезнең эшләребездә алар теләсә нинди счетлар, әллә нинди тикшерү үткәннән соң безгә проблема килеп чыгарлык булмасын инде. Бу обналичивание гына булып тикшерелеп китсә, аның проблемалары күп булачак. В общем, менә шушы әйберләр һәм инде икенче программадан без карыйбыз. Безнең 80-гә 20 дидек бит инде, без анда теге елны катнашмадык. 2020 елдан да безнең 14 район катнашкан булса, 2020-гә 7 район гына катнашырга калган. Бу 80-гә 20, то есть дәүләт 80, Минсельхоз тарафыннан 80%-ны бирелә, 19-ы работодательныкы, 1%-ны местный бюджетныкы. Квадрат метр бәясе бу программада безнең 42,400 тора. Примерга гына китереп сезгә авыл хуҗалыгы җитәкчеләренә шуны әйтәсем килә. Менә үзегез плюсын, минусын карарсыз, чөнки инде мин сезнең бик күбегезгә чыктым. Башта кирәк дигән булсагыз да соңыннан соң отказ кылдыгыз. Но инде районнардан эшләй бермә-бер кимәгәчтем, мин уңай ягын карап үтәргә кирәк булган.